أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Har barchabızga da indi ma'lum, bu dunyoda yashar uchun, o'zimizga narsalar alır uchun, mashinami, kiyimmi, rizqmi, yurtmi, aqsha kerak. Ayyi aqsha bo'lganda bularning birsi de problema tugul. Amma aqsha bo'lmasa nishlarga? Ayyi, aqshani ishlarga bo'la, aqshani sirab turarga bo'la. Amma ishlab da aqsha yetmasa, sırap da akça bermeseler, biz barabız kredit alarga. Soңгы вакытта kredit деген төшенчә ул безнең тормышыбызга хәзер шуның кадәр үтеп кирде, без ансыз тормышыбызны күз алдына да китерә алмыйбыз инде. Бу теге советлар чорыннан соң кәрәзле телефоннар кебек, кредит та хәзер шундый ук тизлек белән таралды арабызда. Кредит белән элемтә дә булмаган, кредит алмаган гомумән гаиләләр хәзер бик сирәк. Бәлки бір халыкның 80% шул ук вакытта Уралның аръягында, менә рәсми мәгълүматларга карасак, 100% кредит алалар икән. Уйлап карагыз әле, 100% халык. Менә шуңа күрә бу темадан ислам дине дә ерак тормый. Ислам динендә дә кредитка, кредит системасына үзенең бер карашы бар. Мөхтәрәм кардәшләр, ислам динендә кредит системасы атала риба дип. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим ва ахаллаллаһу ал-байга ва харрама ар-риба. Аллаһ Тәгалә сәүдәне рөхсәт итте, әмма рибаны, процентка акча бирүне тыйды ди. Процентка акча бирү ул кешегә күпмедер күләмдә акча биреп тору һәм кире алган вакытта ул акчаны арттырып алу. 10%-камы, 20-гәме, монсы инде ничек килешенгән. Әмма бу процентлар бары 100%. Элек ул булган хәтта 700%-ка кадәр барып җиткән. Мөхтәрәм кардәшләр, бу рәвешле процентка акча бирүне Аллаһ Тәгалә тыя. Ни өчен? Аллаһ Тәгалә тыя аны, чөнки монда бер нинди эш юк. Мәсәлән, кемнеңдер кулында акча гына бар, шул акчаны кешегә биреп торган өчен генә аның акчасы арта. Монда юк бер нинди тырышу, уйлау, фикерләү, сәүдә, монда юк нәрсәдер төзү. Гомумән алганда бу система үле система дип атала. Икенче яктан карасак, әгәр дә нишләп тыйласың дигәндә, бу система вакытында бер акча, мәсәлән, күпмедер күләмдәге акча бер кеше кулына гына күчә. Әйтик, мәсәлән, җәмгыятьтә 2-3 бай кеше бар икән. Һәм алар үзләренең акчаларын җәмгыятькә таратып, шуны күбрәк итеп җыеп алсалар, көннәрдән бер көнне җәмгыятьнең акчасы бөтенләй бетә. Бөтен акча, бөтен мал күчә менә шушы 1-2 кеше кулына. Шуннан соң барлыкка килә кризис. Ягъни халыкта акча бетә. Аннан соң бу акчаны яңадан халыкка кире кайтарырга туры килә. Эләшепме анда, таратыпмы, ниндидер программалар уйлап табыпмы. Шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу халыкның хәерчеләренә китерә икән. Өченчедән, мөхтәрәм кардәшләр, бу китерә үзенә күрә бер кыллыкка. Ягъни, кешенең бер караганда кредитка алынган күпме малы бар, әмма бит бу аныкы түгел. Теләсә кайсы вакытта килеп, шушы малны алып китәргә мөмкиннәр. Әгәр бу малың алган кредитны капламаса, әле тагын син бурычлы да булып каласың. Шуңа күрә бер караганда кредитка акча алып, синең әйберең арткан кебек тыелса да, бу әйберләрнең берсе дә синеке түгел. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы бөтен плюсларын, бөтен минусларын карасак, әлбәттә инде без билгеле бер нәтиҗәләр ясый алабыз. Әйе, кемдер әйтер, халыкның алган кредитлары ул чүп кенә дип. Әмма шушы кредит системасы ул бизнеска да зыян китерә. Мәсәлән, хәзерге вакытта бар шундый төшенчә, кредитны алалар бизнесны киңәйтер өчен. Әмма шушы кредитка алган акчаны күп итеп кайтарып бирү сәбәпле бизнеска инде алдан ала кредитны кайтару өчен процентларны да кертәләр. Мәсәлән, кеше җитештерә икән ниндидер әйбер, ул аның бәясенә үзенең табышын гына түгел, я булмаса партнерның табышын гына түгел, ә менә шушы кредитның процентларын да кертергә мәҗбүр була.
Шул сәбәпле җәмгыятьтә товарның бәясе арта. Ә товарның бәясе арту, халыкның акчасы кимү, бу инде инфляция дигән сүз. Менә күргәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, безнең хәзерге замандагы бөтен проблемалар, кризислар, инфляциялар, йортларның бәясенең артуы, булар бөтенесе бәйле кредит системасы белән. Менә шуңа күрә дә инде Аллаһы Тәгалә бу системаны тыя. Ә аңа алмашка башка бик күп төрле системалар һәм чыгу юллары бар. Монсы инде аның безнең тема түгел. Әмма өйрәнгән кеше бу юлларны таба, кызыксынса, үзенә шулай ук куллана ала. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.